Узган уку йылында ил буенча коронавирусқа бәйле санитар-эпидемиологик вәзгыять сәбәпле бердәм дәүләт имтиханнары күчерелгән иде. Төп дәүләт имтиханы бөтенләй уздырылмады. Киләсе елга нәрсәләр фаразлана? Толырак киләсе репортажда. Россия Мәгариф министрлыгы киләсе елда бердәм дәүләт имтиханнарын һәм төп дәүләт имтиханнарын күчерүне әлегә планлаштырмый. Бу хакта Мәгариф министры Сергей Кравцовка сылтама белән ТАСС агентлыгы хәбәр итте. Хәзер бердәм дәүләт имтиханын һәм төп дәүләт имтиханын уздыру өчен Мәгариф һәм фән өлкәсендә федераль күзәтчелек хезмәте белән бергә методик ярдәмлек әзерләнә. Имтиханнар уздыру көннәрен күчерү турында сүз алып барылмый. Расписание проекты буенча киләсе елда имтиханнар 3 этапта узачак. Вакытыннан алда имтихан бирү этабы 22 марттан 16 апрельгә кадәр дәвам итә. Төп этап 24 майдан 1 июльгә кадәр булачак. 3-17 сентябрьдә имтиханнарны истәмә рәвештә тапшыру мөмкинлеге бирелә. Төп дәүләт имтиханын тапшыру расписаниесе дә билгеле. Сынауларны вакытыннан алда тапшыру 20 апрельдән 14 майга кадәр, төп этап 21 майдан 1 июльгә кадәр дәвам итәр. Истәмә этап 3-22 сентябрьдә булыр дип планлаштырыла. Истәп шунысын да әйтик, Татарстан мәктәпләрендә укуларны онлайн форматта күчерү каралмаган. Сезонлы авырулар сәбәпле аерым мәктәпләрнең кайбер сыйныфларында гына вакытлыча укулар туктатылды. Борис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.